Турында сөйләшүбезне дәвам итеп, Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры көзнең премьерасын «Кияү урлау» спектаклен карарга чакыра. Кайчандыр ике дус Азуат белән Садрый туганлашырга уйлыйлар. Әгәр беребез кыз, икенчебездә малай туса, өйләндерәбез дип ант әйтешәләр. Тик икесенең дә малай туган. Бу ант нәрсәгә илткәнен һәм комедияның күңелле мизгелләрен хәбәрчебез Алия Галиуллина күреп кайтты. Кияү урлау комедиясы Кәрим Тинчурин театры репертуарына алкыш лабораториясы аша килеп керә. Заманча, ләкин шул ук вакытта гореф-гадәтләрне саклап калган комедия яңа сезонда тамашачыны шаккатырырга өметләнә. Мы над этим спектаклем начали работу в лаборатории, которая прошла весной этого года. Без бу спектакль өстендә алкыш лабораториясында эшли башладык. Барлыгы 7 эскиз тәкъдим ителгән иде. Безнең эскиз зур сәхнәгә менүчеләрнең берсе. Бу минем академик театрда беренче эшем түгел инде. Минем өчен һәм труп өчен бу эксперименталь юлаша эшләү нәтиҗәсе булып тора. Мин бик еш заманча театрларда эшлим. Безнең эш максатларының берсе заманча алымнарны традицион алымнар белән яраштыру. Миңа калса без моңа ирештек. Чөнки минем өчен традицион сәнгать белән диалогка керү бик мөһим иде. Безнең эш нәтиҗәсе миңа уңышлы тоела. Я являлась также участником лаборатории театральной. Мин шулай ук театр лабораториясы катнашучысы. Безнең пьеса беренчелеккә чыкты. Шуннан соң без премьера өстендә эшли башладык. Мин бергә эшләгән кешеләргә бик рәхмәтле. Костюмнар буенча спектакльнең рәссам дизайнерына, режиссерга, пьеса авторына. Бик тыгыз хезмәттәшлек итәбез, еш очрашабыз. Минем өчен бу уңышлы тормыш берлышы булып тора. Спектакльгә музыканы беренче тапкыр язуым, комедиягә хәтта лирик музыкага караганда да язуы катлаулырак. Премьераны карарга автор үзе дә килгән. Гадәттә кыз урлау йоласын ишетеп күреп үскән, ә спектакльдә геройлар кияү урлау йоласын уйлап чыгара һәм шушы йоланы үти ди автор. Эта пьеса ставится вообще первый раз. Вот. Бу пьеса беренче тапкыр куела. Минем өчен бу дулкыландыргыч. Пьесаны очраклыгына сайламадылар. Алкыш иҗади лабораториясендә катнашканнан соң театр аны үз репертуарына алырга булды. Мин моңа бик шатландым. Пьеса 3 ел элек язылды. Бу комедия, ә комедия исә кинәт кенә барлыкка килә. Ул вакытта улымның туе иде. Әти-әниләр туй алдыннан борчыла бит. Бәлки шул да йогынты ясагандыр. Туй ул бик күңелле, мәзәк, шатлыклы һәм борчыларга бай була. Чөнки әти-әниләр балаларын башка гаиләгә бирә. Балалар үз юлы белән китә. Бу комедия булса да, аның ичендә драма да бар. Актерлар яңа әсәр белән шул кадәр мавыгып киткән ки, хәтта репетициягә кирәгеннән дә иртәрәк килеп, көн саен диярлек рольләрен кабатлый. Киңәшләргә колак салып, яңалыклар кертеп, премьера көнен дулкынланып көттек ди әйдәп баручы актер Илфак Хафизов. Birinci perdenin akırından çıkamda, ikinci perde başından akırına kadar urnuqqa gana oturtup жүртәләр мине. Иң кызыклы мизгилләре беләсезме, ул роль бергәчтендә башта теге укып, туктале, монда нәрсәләрне эшләп бетерербез микән дигән ик. Аннан соң чыктык, бер репетициядә икенчесенә ошаган булмады. Мөмкинлек биргәндә уйнарга дип мин, әйдәгез, монда да теге кабилет тукта инде, кабатламый инде дигәчтен, әйтәм, юк, әйдәгез эшлик инде. Репетициядән алда килеп, мәсәлән, Ярый Айсылуыбыз да безнең шундый Илфак әйдә кабатлыйга диде, мин дә әйдә дип, берәр сәгать, яртышар сәгать алдан килеп бию кабатлап, менә шундый эшлибез һәм мин аны ләззәт табып рәхәтләнеп эшләдем. Кияү урлау спектакле Тинчурин театры репертуарын байытып, уңышлы һәм дәвамлы булуын телибез. Һәр хәлдә милли йолаларыбызны популярлаштыруда әһәмияте зур.